Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? 44 медицина хезмәткәренә якынча 2000 ел стаж. Татарстанда республика күләме рәхмәт табиб акциясе узды. Кар эри, су басу куркынычым арта. Чаллы һәм Тукай районы язгы ташуга әзерме? Чаллыда волейболчылар өчен яңа спорт комплексы төзеләчәк. Хәзер тренировкалар ничек уза? Татарстанда яшәүче тагын 42 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 11 яңа очрагы теркәлде. Соңгы тәүлек мәгълүматларын республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп 25 мартка Татарстан буенча барлыгы 19195 авыру очрагы теркәлгән. Аларның 15957-се терелгән, 44-те узган тәүлектә. 44 медицина хезмәткәренә якынча 2000 ел медицина стажы. Татарстанда рәхмәт табиб республика акциясе узды. Аның кысаларында республикабызның дәүләт советының мәрхәмәт милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе 8 район һәм шәһәрдән килгән медицина персоналына ковидтан соң тернәкләнү өчен юллама тапшырдылар. Алар арасында Чаллы табиблар да бар иде. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Мәрьям Карамовага 71 яшь, гомеренең яртысыннан артыгын 50 елын ул медицинага багышлый. Авылда фельдшер булып эшли башлый, КАМАЗ төзелгәндә ире белән Чаллыга күчеп килә. 16 елдан артык 5-нче санлы балалар шәһәр шифаханәсендә хезмәт куя. Очень люблю своих детей, своих мам. Они у меня очень хорошие, очень-очень хорошие. Участок у меня большой участок, правда, но мама мне всегда помогает, всегда навстречу идут. Я им тоже стараюсь помогать. Республика акциясы кысаларында мәрхәмәт милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе тернәкләнү өчен юллама тапшырдылар. Аларны 8 медицина хезмәткәре алды. Аларның барысына да 65 яшь һәм алар барысы да шәһәр шифаханәләрендә эшли һәм COVID-19 белән авырып алганнар. Это люди с большим стажем медицинской работы, которым мы очень благодарны за то, что в этот сложный период они не ушли с своего поста. Вместе со всеми молодыми, наряду с молодыми врачами, медсестрами работали в сложнейшей ситуации, сложнейших обстановке. Шара видеоконференция режимында узды. Шуңа күрә барлык катнашучылар һәм медицина хезмәткәрләренең тарихын ишетә һәм күрә алдылар. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк. Табибларга сайлау өчен берничә санаторий бирелде. Тернәкләндерү 7 көн дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Кар эри, аның белән бергә йортларны су басу куркынычы да арта. Әгәр Чаллы өчен бу зур проблема булмаса, Тукай районында исә барысы да күпкә җитдирәк. Проблеманы республиканың гадәттән тыш хәлләренә кисәтү һәм янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү комиссиясе утырышында тикшерделәр. Тукай районы язгы ташуга ни дәрәҗәдә әзер, тулырак киләсе материалда. Тукай районында иң проблемалы урыннарның берсе булып зур шилнә санала. Бистәдә кар бик тиз эри башласа, Боровецкая, Заречная һәм Камская урамнардагы 34 йортны су басачак. Җирле халык әлеге проблема хакында белә, әмма барысы да яхшы булыр дип өметләнә. Когда мы начали строиться, сосед говорил, что у него затопило, вон же у него низко. И вот этот участок низко. Я не знаю, может да, может подтопить. А я поднял. У меня топить вряд ли будет. Глину завез, участок на метр поднял. Ну и мощный фундамент по периметру. Халыкның күпчелеге зур шилнәдә үскән, язгы ташу белән аларны гаҗәпләндереп булмый. Кайберләренә хәтта башка урынга да күчәргә туры килгән. Я еще, как говорится, пацаном был. Куриц спасал, плавал на корыте. То есть настолько сильно здесь подтопляло? Ну, у нас печь размыла, представляете, в окна вода заходила. И вот после этого отец не стал ждать переселения и перевез за свой счет дом. Тукай районы башкарма комитетында язгы ташу чорында алдан әзерләнә башладылар. Әйтик, көзен елганы куаклардан чистарту буенча эш алып барылды. Районом предпринимаются меры по обеспечению бесперебойного движения по дорогам регионального значения в период весеннего половодья. Организована работа по очистке водопропускных труб, мостов от снега и льда. Очищаются от снега и льда ливневые стоки, заградительные дамбы, опоры мостов. Принимаются своевременные меры по подготовке и пропуску
паводка на гидротехнических сооружениях района. Тағын бір проблемалы участок новый бестесінде урнашқан 3-ші сонлы гидротехник құрылма. Бұл плотин үзілген ұшырақта төбенірек урнашқан 2-ші құрылмаға да зиян көрерге мүмкін деп білгілеп өтті Тұқай районы башқарма комитеті вакилі. Шулай төбен Биевта да су басу қорқынышы бар. Ситуация, связанная с затоплением и потоплением для Нижнекамского водохранилища, возможно в Нижнем Биефе при одновременном повышении уровня воды в Кубышевском водохранилище и высоких расходах воды через Нижнекамский гидроузел. Вероятность наступления данной ситуации в период весеннего паводка достаточно высокая, чаще чем один раз в 10 лет. Узған ел Татарстанда язғы тошу вақытында республиканы 10 районы зиян көрген. Ол вақытта 6 йұрт, 148 йұрт яны участығы, 4 түбен көпір, һәм 1 юлны су басқан. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалықлар. Волейболшылар яңа спорт комплексін күтем. Хәзір олар қоя туры келсе, шунда шығыланамны. Кішкіне ескі спорт заллары профессионал рәуішті шығыланырға һәм бик үрлер яуларға мүмкінлік берме. Яңа волейбол үзәге қойшан борлыққа келешек, хабаршыбыз материалында. 2020 елда шәһәрдә мұндай объект болдыру инициативасы белән шәһәрнең волейбол федерациясы чыкты. Ол вакытта оешма җирле һәм республика хоккеймиятләренә мөрәҗәгать итте. Конечно, волейбол, который занимает 4-е место в нашем городе по популярности и народности, тоже должен иметь центр волейбола, потому что потребность есть. Население хочет играть в волейбол и быть здоровым образом жизни заниматься. Шолда волейбол шоқты киң таралган шәһәрдә даими рәвештә төрле дәрәҗәдәге ярышлар үткәрелә. Ә безнең егетләр шәһәр өчен Татарстанда гына түгел, Россиянең башка төбәкләрендә дә уйный. Мәктәпләрдә булган спорт комплекслары һәм спорт заллары профессиональ күнегүләр өчен яраклаштырылмаган. Волейбол – это интересный спорт, он мне понравился, и становятся сильнее руки, и я занимаюсь год-полтора. Чтобы дети, которые не хотели заниматься спортом, начали заниматься им и сказали, что это круто. Чем больше будет спорткомплексов, тем больше детей будет вовлечено в спорт. Да, им будет интересно этим заниматься. Яңа волейбол үзәге проекты инде килешенгән. Техник биремгә шәһәр җитәкчелеге, республиканың спорт министры кул куйган һәм баш инвестицион төзелеш идарәсендә раслауга тапшырылган. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шәһәрдәшләр түләүсез юридик ярдәм ала алачак. Бөтен Россия халыкка юридик ярдәм күрсәтү көне 26 мартта узачак. Республика районнарында һәм шәһәрләрендә 3 көне дәвамында иртәнге 8-дән көндезге 4-нче яртыга кадәр консультантларның алмаш составы белән төшкә ашкан тәнәфессез шалтыратулар кабул ителәчәк. Чаллыда консультацияне 8852 37 45 69 номеры буенча экраннарда күрсәтелгән экспертлар үткәрәчәк. Экспо-камада Абхазиядан Камчаткаға қадар фермер деликатеслары күргәзмәсе үз эшен дәвам итә. Ул кечкенә гаилә фермаларынан җыелган һәм борынгы рецептлар буенча әзерләнгән иң тәмле продуктларның уникаль ассортиментын үз эшенә ала. Фермер деликатеслары күргәзмәсе ул сәүдәгенә түгел, әтере аралашу да бирде. Шуны Абхаз тәмләткечләре Ирак көнчыгыш балыгы, уылдык, сыр һәм ит продукциясын табарга була. Десертка хуш исле чәй, мармелад, чурчхела, пахлава һәм башка кондитер әйберләре тәкъдим ителә. Полезно я взяла куркуму, чтобы иммунитет повысить. Отзывчивый продавец. Все разрекламировал, все показал, рассказал, что с чем едят. Да, еще дегустация. Это очень удобно. Пробуешь просто и уже не можешь отойти от прилавка. Деликатеслар күргәзмәсендә продукцияның сыйфатына һәм тәменә тулысынча ышаналар, тәкъдим ителгән ризыкларның барысында тәмләп карарга һәм шуннан соң аны сатып алу турында карар кабул итәргә мөмкин. Мясо после вот такой приправы становится мягким, сочным и покрывается корочкой. Травы собираются на Красной Поляне, на альпийских лугах. Фермер деликатесларын 28 мартка кадәр Экспо-камада авыз итеп карарга мөмкин. Бүгінгі шулар иде. Мен Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.